Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Сыйфатлы товарлар, отышлы бейелер. Иртән кич ашатабыз ашамлыкларны, яйцаны обитязын жыябыз. Түбән Кама фермеры көзгө ярминкәдә үз продукциясын тәкъдим итә. Толпаннардан сакланыгыз. Узган атнада 11 кеше хастаханәгә мөрәҗәгать иткән. Бары тик бер көн калды. Туган як һәм Нижнекамская правда газеталарына ташламалы бәядән язылырга ашыгыгыз. Тормышның ямен күреп яшиләр. Берегиня клубына 20 ел. Җиңүчеләр исемнәре билгеле. НТР игълан иткән видеороликлар бәйгесенә йомгак ясалды. Түбән Камада 20 миллион сумлык авыл хуҗалыгы продукциясы сатылган. Ярминкәләр ял көннәрендә эш мәйданчыкта оештырыла. Шәһәрдәшләр ит, сөт, яшелчә, йомырка, шулай көнбагыш мае, ын һәм балы, тәмтемнарны отышлы бәядән сатып алалар. Барлык товарлар да турыдан-туры җирле җитештерүчедән тәкъдим ителә. Безнең төшерү төркеме шундыйларның берсендә кунакта булып кайтты. Илнур Зайнуллин кош-корт үрчетү белән шөгыльләнә. 4 ел элек грант отып, республика программасы буенча махсус җайланма сатып алган. Хәзер монда барысы да автоматлаштырылган, көненә 10 мең йомырка җыела. Яйцы беренче категория белән. Азык-төлек продукциясе муниципаль һәм дәүләт оешмаларына җибәрелә. Җирле җитештерүченең товарын авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә дә сатып алырга була. Каклаган каз һәм үрдәк итләре бар. Тәмле, файдалы деликатес белән гаилә белән сыйланырга була. Батарея алыштыра, 10 кешене бер кеше алыштыра хәзер, можно сказать. Яйцаны җыя автомат, автомат ашата, навоз удаление тоже автоматически проходит через ленту. Көнгә бер тапкыр чыгарабыз. Ашамлыклар без производим. Горох, кукуруза, жмых подсолнечный, рыбный мука. Кушабыз комбикормага ишларны ашатабыз. Иртән кич ашатабыз ашамлыкларны, яйцаны обитязын җыябыз. Ярминкәләр ял көннәрендә 3 мәйданчыкта оештырыла. Комета базары территориясендә, Көньяк урамындагы Магнит гипермаркеты каршында һәм Кама аланында. 20 миллион сумлык авыл хуҗалыгы продукциясе инде сатылган. Ярминкәләр шимбә һәм якшәмбе көннәрендә 28 декабрьгә кадәр эшләячәк. Иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Кама районында бертөкле культураларны урып җыю кампаниясе тәмамланды. Игенчеләр 21 мең гектардан 72 мең тоннадан артык ашлык алган. Уртача уңыш гектарыннан 36 центнерга якын булган. Катлаулы һава шартларына карамастан без халыкны кирәкле азык-төлек белән тәэмин итеп, лаеклы уңыш алдык, ди авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Рөстәм Мәүләвиев. Аның әйтүенчә, киләсе сезонга әзерлек башланды. 8 мең гектардан артык көзге культуралар чәчелгән. Үсентеләрнең торышы белгечләр тарафыннан бик яхшы дип бәяләнә. Толпаннарның активлык чоры ахырына якынлаша, температура +10 градустан түбәнрәк төшү белән урман бите йокыга тала. Шулай да табигатькә чыкканда саклык чараларын күрү мөһим, ди Роспотребнадзор хезмәткәрләре. Узган атнада 11 кеше зыян күргән. Быел толпаннарга каршы профилактик чаралар күрү өчен 1 миллион сум акча сарыф ителгән. Белгечләр кешеләр күпләп йөри торган территорияләрне эшкәрткәннәр. Булар парклар, скверлар, бәйрәмнәр үткәрү мәйданчыклары, балалар лагерьлары, исемлеккә Камаланы бистәсе дә кергән. Уңышлы бизнесны ничек төзергә, нинди юнәлеш сайларга, эшне нәрсәдән башларга. Бүген 10нчы мәктәп укучыларына әнә шул хакта сөйләделәр. Дәрес эшлекле уен форматында узды. Ярчалдан килгән бизнес-тренер һәм дизайнер-декоратор Диләрә Хайруллина балаларга эшмәкәрнең портретын булдырырга һәм бизнес-план ясарга өйрәтте. Семинар мәктәп бизнес-старты дигән республика проекты кысаларында оештырыла. Ул Татарстан рәисе тәкъдиме белән 4нче
тапкыр үткәрелә. Быел анда республиканың төрле почмакларында яшәүче 11 мең кеше катнаша. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез безнең WhatsApp номеры 8 917 90 73 077. Аларның яшьләре 60-тан өстә булса да, җырлыйлар да, бииләр дә, иҗат та итәләр. Сүз Берегиня пенсионерлар оешмасына йөрүчеләр турында бара. Бүген мөхтәрәм шәһәрдәшләр бәйрәмгә җыелалар. Клуб оешуының 20 елыгын билгеләп үтәләр. Тантаналы чара Мирас мәдәният йортында уза. Земфира Калимовна, мы со своей россияночкой вот пришли со своими пирогами. Мы хотим вручить вам цветы, пожелать вам дальнейших успехов. Мы вас очень любим. Берегиня клубына йөрүчеләр котлаулар кабул итә. Бүген алар сәхнә түрендә мөхтәрәм шәһәрдәшләр клуб оешуының 20 еллыгын билгеләп үтәләр. Земфира ханым җитәкчелегендәге аның янында бергә аны хөрмәт итеп йөрүчеләр бик күркәм кешеләр, бик күркәм итеп эшлиләр. Аларга карап без дә сөенәбез. Бергә-бергә эшләргә язсын, бергә-бергә оештырырга, халыкка хезмәт итәргә язсын. Земфира апа ул бик таләпчәндә, эшен яратып башкарды. Җитәкче буларак ул Берегиня клубы әгъзаларын берләштерде. Миңа мероприятиялар ясаганда да бик зур ярдәм күрсәтте. Шулай итеп без бер-беребезгә һәрвакытта ярдәм итеп бердәм булып эшләдек без аның белән. Алдагы көннәрдә дә аларга уңышлар телим. Тагын да шулай бергә-бергә эшләсеннәр. Исәнлек, саулык. Земфира Рахимова турында хезмәттәшләре горурланып сөйлиләр. Берегиня клубы белән ул 15 еллап җитәкчелек итә. Аның тырышлыгы белән дистәләгән чаралар үткәрелә. Пенсионерлар иҗатны да, спортны да үз итәләр. Bir yılga biz 20'den artık şolay kişiler qaralğan, şuları ötkərəbiz, milasiyerdə edəbiz. Özümüzün tворческий номерларыбыз белән чыгабыз. Субботникларда катнашабыз. Яшьләре 70-тән артса да картаярга вакыт юк ди алар үзләре. Пенсионерларның кызыксыну өлкәләре төрле. Җәй һәм көзләрен уңыш үстерү серләре белән уртаклашсалар, кыш көне чаңгыга басалар. Клубка 60-тан артык өлкән шәһәрдәш йөри. Шуларның 19-ы сугыш чоры балалары. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. НТР Медиа холдингына кірген Туғанья һәм Нижнекамская правда газеталарына ташламалы бәядән язылу өчен бары бер көн калды. Акция 10 октябрьгә кадәр гамәлдә. Шуңа күрә ашыгырга кирәк. Түбән Камада нәшер ителүче вакытлы матбугатны киләсе елның 1нче яртысында укырга теләсәгез, почта бүлекләренә яки безнең редакциягә килегез. Якыннарыгызны, өлкән туганнарыгызны да сөендерә аласыз. Безнең адрес Химиклар проспектындагы 64А йорты. Вакытлы матбугатны ташламасыннар, безнең Туган газетасын укучылар бездән аерылмасыннар. Үзебезнең милли газетаны, татар телендә чыккан газетаны, мин уйлыйм, һәр семья алдырса, бик яхшы булыр иде. Ама өлкән кешеләр дә инде, шулай яшьләр дә үзебезнең телебезне онытмасыннар, гореф-гадәтләребезне белсеннәр дисәк, менә шу Туган газетасына язылсалар әйбәт була. Укытучылар көненә багышланган видеороликлар бәйгесенә йомгак ясалды. Махсус программа ярдәмендә 3 җиңүче ачыкланды. Һәрберсенә Айли кондитер кибетеннән тәмле торт бүләк ителәчәк. Исемегезне һәм телефон номерыгызны НТР Медиа холдингының Telegram каналына языгыз. Сул яктагы төймә. Кемнәр катнашырга өлгермәгән, борчылмагыз, чөнки алда сезне яңа конкурслар көтә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.